Раз, два, три. Зәй районында юлларны карау яңаларын төзү эшләре даими алып барыла. 12 ноябрьдә район халкы өчен мөһим булган автомобиль юлы ачылды. Заман сәнәгать паркына илтүче юлны ачу тантаналы шартларда мәртәбәле кунаклар катнашында барды. Зәй халкын бу шатлыклы вакыйга уңаеннан район җитәкчелеге дә тәбрикләде. Значение этой дороги, она неоценимо. Мы меняем полностью логистику, значит, грузового автотранспорта, который раньше курсировал через поселок Мирный, и это, конечно, очень большие неудобства создавали нашему населению, очень много было обращений. Әлеге юлны сафка бастыру эшләренә 164 миллион сум күләмендә акча сарыф ителде. Гомуми узынлыгы 2 чакрым да 46 метрга сузылган яңа юлны Татнефтедор автомобиль юллары идарәсенең Зәй филиалы юлчылары салды. Автомобиль юлы кирәкле инженер инфраструктурасы һәм юл хәрәкәте куркынычсызлыгы чаралары белән җиһазланды. Әлеге көтеп алынган яңа юл машина йөртүчеләргә уңайлы һәм тиешле урынга барып җитү өчен чагыштырмача тиз булачак. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.